А что нас сегодня всех объединило? Рәссам Наталья Петрованың картиналар күргәзмәсендә 20дән артык иҗат җимеше урын алган. Аларның һәрберсендә ябалак сурәтләнгән. Оста күбрәк майлы буяуларга өстенлек бирсә, булары график стильдә һәм кара күмер белән төшерелгән. Ә иң кызыгы 4 ай ул үз өендә яралы ябалакны тәрбияли. Ерткыч кошка мәхәббәт Наталья Петровада шуннан башлана да инде. Любовь, которую я испытываю к этим птицам, безгранична. Они занимают особое место в моей жизни, и я чувствую благоговение перед этими великолепными созданиями. Общаясь с ними каждый день, я учусь ценить момент, быть настоящим, но в то же время оставаться таинственным. Музей коллективы күргәзмә ачылышына беренче мәктәп укучыларын чакырган. Кечкенә балаларда гына түгел, өлкәннәрдә дә картиналар зур кызыксыну уятты. На меня произвело впечатление то, что картины сделаны углем, потому что я сама тоже рисовала раньше, но рисовала только маслом и в графике карандашом просто. Уголь я еще не пробовала, но хотелось бы. Музейның бу эш сезоны картиналар күргәзмәләренә бай булачак. Үзенчәлекле иҗат җимешләре белән танышырга алар чакырып кала. На осенний период у нас тоже есть небольшой план, работа с художниками. Также мы начали потихоньку выставлять работы жителей, то есть у нас жители многогранные. Это алмазная мозаика, вышивка, картины по номерам. И планируем их тоже выставлять в дальнейшем. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.